Татарстанда М-12 трассасы участығы сөйлешінде іш темпін ортырға керек. Сөйлеш барышын Россия вице-премьері Марат Хыснуллин һәм Татарстан президенті Рүстем Миңнеханов бәйләді. Трасса Мәскәү, Түбән Новгород, Казан шәһәрләрен таштыра. Тулырак мәгълүмат киләсе репортажда. 4 полосалы тизерешле трасса Иделнең уң һәм сул як ярларын таштыра. Тиздән биредә транспорт хәрәкәте башлана. Төзелешне мөмкин кадәр тизрәк тәмамлау өчен эшләр бер туктаусыз алып барыла. Объектта төзү типларын Татарстан президенты Рүстем Миңнеханов, Россия вице-премьеры Марат Хыснуллин бәяләде. 3 километра 600 метров. Татарстанда Идел аша салына торган икенче күпер республиканың Югары Слан һәм Лаиш районнарын таштыра. Ул М-12 магистральның төп объектларының берсе була. Трасса Мәскәү, Түбән Новгород, Казан шәһәрләрен таштыра. Проект катлаулы, мондай объектлар күп еллар дәвамында төзелә. Без аны 3 елда төзеп бетергә исәплибез, дип билгеләп үтте Марат Хыснуллин. Киләчәктә трасса зур проект. Европа белән Көнбатыш Кытай арасындагы юл коридорының бер өлеше була. Ул Санкт-Петербург, Мәскәү, Казан, Екатеринбург, Чиләбе, Төмән, Новосибирский, Иркутский, Чита шәһәрләрен таштыра. Фанис Мөхәммәтов, Диана Дасаева, Татарстан яңалыклары.